Союз студиясе югары сыйфатлы профессиональ фонограммалар яза, шулай ук аудио һәм видеокассеталарны күпләп җитештерү хезмәте күрсәтә. Союз студиясе Салават Фәтхетдиновның Дуслар булса кайгырма дигән яңа альбомын тәкъдим итә. Шамкай, Шәрә, Мортаза. Хәерле сәгатьләр, кадерле дуслар. Тиздән шушы исемдәге мәзәкләр җыентыгының беренче видеокассетасы дөнья күрәчәк. Хәйдә. Бүген син ерак сәфәрдәме, Әллә булмаса идеме? Ни генә булса да, сиңа моң кирәк, Җыр кирәк, аһәң кирәк. Ә моң да, җыр да, аһәң дә, Ул синең гомерлек юлдашың. Шатлыклар булганда да, Сагышлардан моңайганда да, Син беренче сердәшең итеп җырга эндәшәсең. Хәерле кич, дуслар! Исәнмесез! Хәерле кич, яше картына! Хәерле кич, тыныч төннәр белән, пакь иртәләр белән туар таңны! Хәерле кич, бабай, әбиләргә! Хәерле кич, бишектәге назлы бәбиләргә! Хәерле кич, ирләр, егетләргә! Хәерле кич, уендагы гамьсез нәниләргә! Әллә башың түбән игән, Зарларыңны эзләп куй. Эзләребезне нурала, Бездә бәйрәм, бездә туй. Күреп торам йөзегездән, Бездә бәйрәм, бездә туй. Киләбез җырлыйк бергәләп, Бездә бәйрәм, бездә туй. Күреп торам йөзегездән, Сездә сагыш, сездә моң. Киләбез җырлыйк бергәләп, Бездә бәйрәм, бездә туй. Чылтыр-чылтыр бәллүрләрне Өстәлләргә тез дә куй. Тутыр әле бакаларны, Бездә бәйрәм, бездә туй. Өздереп бер җырып җибәр, Үзәкләрен өздә куй. Кайгыларга урын бирмә, Бездә бәйрәм, бездә туй. Өздереп бер җырлап җибәр, Үзәкләрен өздә куй. Кайгыларга урын бирмә, Бездә бәйрәм, бездә туй. Тыпыр-тыпыр биеп җибәр, Бездә бәйрәм, бездә туй. Кайгыларны өзеп ал да, Кайгыларны өзеп куй. Бергәләшеп күңел ачыйк, Бер тору, бер гомер. Үзебездә җырлыйк әле, Бездә бәйрәм, бездә туй. Бергәләшеп күңел ачыйк, Бер тору, бер гомер. Үзебездә җырлыйк әле, Бер тору, бер гомер. өз дә куй. Сагышларга урын бирмә, бездә бәйрәм, бездә туй. Өздереп бер җырлап җибәр, үзәкләрен өз дә куй. Сагышларга урын бирмә, бездә бәйрәм, бездә туй. Кайгыларга урын бирмә, бездә бәйрәм, бездә туй. Рафаил Латыпов. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, хәерле кич, исәнмесез. Сезгә ерак араларны якын итеп, урман күлләрне, басу болыннарны айкап, сезгә җырлы сәламнәребезне алып килдек. Бүгенге яңгыраган җырларыбыз, дәртле биюләребез бары сезнең өчен генә, дуслар. Ә хәзер сезгә Гөлнур Айзатуллова сүзләренә язылган бер җыр тәкъдим итәбез, Мәхәббәт юлларында. Яшьлек һич юк, ялкынлы мизгел җанда. Калышу юктыр ахыры, икебез ике ярда. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Син кояшмы, һич аңламыйм, сиңа тотыла күңел. Бу сыңарып килгән сөю, җавапсыз сөю түгел. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Ятлар сөйләсә сөйләсен, кем кемнең сүзен тойган. Синең исемең йөрәккә гомергә уеп куйган. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Бер әйләнеп кайтыйк икән мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Көнләшү утларыннан, көнләшү утларыннан. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт. Ә хәзер сезгә бер җыр тәкъдим итәсе килә. Фәрит Хатыйпов сүзләренә язылган җыр. Әлеге җыр без инде тормышта төрле вакыйгаларга, төрле хәлләрдә калабыз. Менә шул чагында безнең көтеп торган иптәшләребез, дусларыбыз, туганнарыбыз, аларның инде өйләрендә ниндидер яктылык, өмет белән безне көтеп торсалар, без инде яшәү мәгънәсен тоябыз. Менә әлеге җыр шушы хисләрне чагылдыра, Тәрәзәңдә утың бар. Бу дөньяда төрле хәл бар, Ярату бар, оныту бар. Сиңа киләм тәрәзәңдә, Тәрәзәңдә утың бар. Әле ярый, әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Сиңа киләм әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Урамнарда адаштырып, Интектерде бу төннәр. Сиңа киләм тәрәзәңдә, Тәрәзәңдә утың бар. Әле ярый, әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Сиңа киләм әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Бу дөньяда төрле хәл бар, Ярату бар, оныту бар. Тәрәзәңдә утыңнан да Якты янган өметем бар. Әле ярый, әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Сиңа киләм әле ярый, Тәрәзәңдә утың бар. Тәрәзәңдә утың бар. Тәрәзәңдә утың бар. Рәхмәт, дуслар, күп алкышларыгыз өчен. Чөнки хәзерге авыр заманда шушындый мөгаен бәйрәмнәр дә кирәктер, алкышлар да кирәктер. Авыр заманда яшибез дип зарланабыз, шулай да җыр-моң безне әлеге авырлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Хәзер сезгә Таһир Әбдершин көенә язылган бер җыр тәкъдим итәбез. Әлеге җыр безне хәзерге авыр заманда сабыр булырга өнди. Канат какма, канат какма. Кайгы килсә, сыкранма син. Җиңел атла, җиңел атла. Җиңел килгән шатлыклардан авыр алма, авыр алма. Кайгы килсә, сыкранма син. Җиңел атла, җиңел атла. Үзең яккан утың сүнсә, хафаланма, хафаланма. Ура сөю ялкынына, кабаланма, кабаланма. Чәчкәләрне эзләмә син, үткән яздан, үткән яздан. Саклана күр, иркәләнмә, ялган наздан, ялган наздан. Чәчкәләрне эзләмә син, үткән яздан, үткән яздан. Саклана күр, иркәләнмә, ялган наздан, ялган наздан. Юлларында давыл сукса, төз егылма, төз егылма. Кайгы баса иңнәреңә, тик сыгылма, тик сыгылма. Киләс миләс чагың үтәр, сабыр бул син, сабыр бул син. Тормышыңда үз юлыңны табар бул син, табар бул син. Иләс миләс чагың үтәр, сабыр бул син, сабыр бул син. Тормышыңда үз юлыңны табар бул син, табар бул син, табар бул син, табар бул син. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Ә хәзер залда утыручы гүзәл затларыбызга да җыр багышларга мөгаен вакыт җиткәндер. Залда утыручы барлык зәңгәр күзле хатын-кызларыбызга багышлап, Зәңгәр күзле кызны сагынам дигән җыр бүләк итәбез. Узган яшьлек сыман, ярсу хисләр ерак, агыла да еллар агыла. Гөлләр сәйләмендә, гөлләр бәйләмендә, шиңми торган яшьлек җырым бар. Үткәннәрдә калды, сүнмәс өчен аша җылы хисләр таша. Әйтелмәгән әйтер сүзем бар. Олы мәхәббәтем саклык белән тотып, җырларымда яши тәүге яз. Үткәннәрдә калды сүнмәс өчен янган яшьлек хисләремә кагылма. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Үткәннәрдә калды сүнмәс өчен янган яшьлек хисләренә кагылма. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзем сине сагынам. Зәңгәр күзем сине сагынам. Зәңгәр күзем сине сагынам. Рәхмәт бик зур. Зәңгәр күзле кызлар булдылар ахрысы болар. Рәхмәт бик зур, дуслар. Менә без инде бүгенге концертка өр-яңа җырларны бик күп алып килдек. Ә аларны безгә эзләп торасы түгел, чөнки минем иҗатташ дусларым аларны үзләре иҗат итәләр. Хәзер сезгә баянчыбыз Ирек Гафуровның бер өр-яңа җырын тәкъдим итмәкче булабыз. Шул ук вакытта безнең синтезаторда уйнаучы Марат Мингалиев та әле аның җырларын да тыңлап узарсыз. Яңа җыр Күзләреңнән ала алмыйм күзләремне. Тамчы булып чәчләреңә уйнап тамасым килә. Күңелеңә ләйсән булып кереп каласым килә. Күзләреңнән күзем алмыйм, карап торасым килә. Күзем яраткан кадәрле яратырасым килә. Күзләреңнән күзем алмыйм, карап торасым килә. хөрмәтле дуслар, исәнмесез. Менә гомерләргә насыйплар кылгач, сезнең белән дә очрашыр вакытлар килеп җитте. Бүгенге очрашу, бүгенге сезнең белән аралашу, дусларым, безнең өчен икеләтә бәхет. Ник дигәндә, бүгенге кичәдә Күпне күргән, күпне кичергән олы яшьтәге агайлар, ап-ак яулыклы апалар утыралар. Бүгенгесе тормышны үзләренең иңнәрендә тартып баручы урта яшьтәге ирләр, хатыннар утыралар. Киләчәк тормышны үзләренең көчләренә ышандыручы яшьләр утыралар. Һәм гөнаһсыз Сабыйлар утыралар. Ә сезнең алкышларыгыз, сезнең сәламнарыгыз, сезнең, вакытыгызны кызганмыйча, безнең яныгызга ашкынуыгыз, олы шатлык ул, дусларым. Рәхмәт сезгә. Ә бүгенге бәйрәм, бүгенге кичә, безнең уртак кичәбез. Әйдәгез, шуңа күрә бергәләп ял итик, бергәләп биик, бергәләп шаярыйк, бергәләп җырлашыйк. Чөнки еллар үткәч тә, Гомерләр авышында, юллар кайтавазында бүгенге кич, бүгенге очрашу нәкъ менә кайтаваз булып әйләнеп кайтсын. Шулай итеп, дусларым, кичләрегез мөбарәк булсын! Айрат Фазылҗанов. Айрат Фазылҗанов. Айрат Фазылҗанов. Дуслар, менә карап торам да, чыннан да бүген төрле яшьтәге кешеләр җыелганнар, арагызда олы яшьтәгеләр дә бар. Ләкин шулай да күпчелек хатын-кызлар. Хатын-кызлар кем икәнне беләсез инде, дуслар, шулай бит? Алар бүгенгесе көннең тоткасы. Алар бүгенгесе көннең кайнаналары. Ә менә кайнаналар дигәндә, кайнаналарга башкача бүгенгесе көндә сәяси телдә ничек эндәшәләр, беләсезме шуны? Менә киленнәр, сез ничегрәк эндәшәсез? Яңа исем уйлап таптылар, дуслар. Менә бер чакны кечкенә Марат борчыла. Әти, әйт әле, кем ул президент, кем ул министр, ди. Шуннан соң ата кеше аңлатып бирә. Эй, улым, президент кеше ул менә бөтен нәрсәгә дә баш кеше инде. Мәсәлән, безнең гаиләдә мин президент булам, бөтен нәрсә белән идарә итәм. Ә менә министр, әйтик, финанслар министры, безнең гаиләдә әниең була инде, улым, акча белән идарә итә. Ә менә син, улым, халык буласың, ягъни без нәрсә кушабыз, шуны үтәп торучы. Ә дәү әни кем була, ди кечкенә Марат. Дәү әниең, улым, КГБ. Тикшереп торучы, ди ата кеше. Менә бер атна-ун көннәрдән соң әти президентка телефон шалтырый. Иптәш президент, карале, финанслар министрың янына башка президент абый килде дә, йокы бүлмәсенә кереп бикләнделәр. КГБ йоклый, ә халык шундый дулкынлана, ди Марат. Хөрмәтле кайнаналар! Әлеге дә баягы Марат борчыла. Әти, әйт әле, нәрсә ул акча, ди. Ә чыннан да, дуслар, нәрсә ул акча? Менә әйтегез әле, нәрсә ул акча? Белмисез. Нәрсә ул акча, дусларым? Белмибез, нәрсә ул акча. Ә менә әти кеше аңлатып бирә. Эй, улым, акчамы? Эй, акча ул машина. Акча ул коньяк. Акча ул, улым, чибәр хатыннар, ди. Ә акча булмау нәрсә, ди Марат. Аңлата әти кеше. Акча булмау, улым, акча булмау ул, улым, трамвай. Пиво һәм синең әниең, ди. Әлеге дә баягы, әлеге дә баягы Марат борчыла. Нишләсен, белмәкче була балакай. Әти, әйт әле, сез мине каян алып кайттыгыз, ди. Ата кеше аңлатып бирә. Әй, улым, менә әниең белән бер көнне утырдык та, икебезгә бер стакан алып утырдык. Шушы стаканга беренче әниең төкерде, аннан соң мин төкердем дә, стаканны бер атнага тәрәз төбенә куеп тордык. Бер атнадан соң син барлыкка килдең инде, улым, ди. Шуннан соң Марат та кулына стакан тота да кереп китә күршедәге кечкенә Лилия янына. Беренче әтисе кебек үзе төкерә. Аннан соң Лилияне төкертә дә стаканны бер атнага тәрәз төбенә куеп калдыра. Бер атнадан соң караса, ни күрсен, стакан төбендә зур гына үрмәкүч йөри. Моны күреп алган Марат түзми, әтисе янына килә дә, Әти, карале, сугып үтер әле шуны, үз баламны үзем үтерергә кулым күтәрелми, дип үрмәкүчкә күрсәтә. Хөрмәтле дуслар, ә мин хәзер сезне гомернең иң гүзәл мизгеленә чакырам. Иң гүзәл мизгел. Беренче мәхәббәт, тәүге сөю, тәүге ярату. Күзләрегездән күрәм, дуслар, күпләрегезнең булгандыр, бардыр, бүген дә сезнең йөрәк түрегездә яшидер. Әмма кайчагында гомер кешене шулай сыный. Мәхәббәтләрне ярдан ярга кага. Әйдәгез, бергәләп яшьлеккә кайтыйк. Еракта гашыйклар йөрер. Мәңгегә истәлегеңне. Истә таң җиле, аерылу җиле. Сау бул, саф гөлем, зәңгәр яшьлегем. Онытма мине, онытмам сине. Сау бул, саф гөлем, зәңгәр яшьлегем. Онытма мине, онытмам сине. Сау бул, саф гөлем, зәңгәр яшьлегем. Онытма мине, онытмам сине. Сау бул, саф гөлем, зәңгәр яшьлегем. Онытма мине, онытмам сине. Онытма мине. Онытма мине. Онытмам сине. Рәхмәт. Рәхмәт, дусларым, алкышларыгыз өчен. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Дуслар, үткән үткән белән инде аның шулай бит тегендә калган. Ә менә бүгенгеләре белән ничегрәк соң? Тормышта әйтәм, ничегрәк? Менә карап торам да, шундый чибәр, чибәр агайлар, шундый сөйкемле ханымнар утыралар. Гаилә хәлләрегездән зарланмыйсызмы бер дә? Юкмы? Менә шулай да, дуслар, карап карыйк әле. Бар микән арагызда шундый кешеләр? Менә әгәр дә үзенең хатынын өзелеп ярата, бары тик хатыным гына диеп торган ирләр булса, торып басыгыз әле зинһар өчен. Ә без ул кешене алкышларга күмик, дуслар. Бер, ике, ике, дүрт, браво, биш, алты, җиде. Менә бит, җәмәгать, 700 кеше арасыннан җиде ир бар. Ә менә, әй-әй, дуслар, аларга алкышларны бүләк итик. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле ир-егетләр. Мәңге бакый шулай бәхетле гомер кичерегез. Ә менә хатын-кызларны тикшереп карыйк әле, дуслар. Дусларым, хөрмәтле хатын-кызлар, мин сезгә бүген үзем хатын-кыз буларак мөрәҗәгать итәм. Әгәр дә арагызда үзенең ирен өзелеп яратучы, бары тик ирем генә диеп яшәүче хатын-кыз булса, зинһар өчен, утырган урыннарыгызда гына утырып калыгыз әле. Менә бит, ә! Менә бит күрдегезме, ирләр? Эх, бу хатын-кызларны! Менә бит хатын-кызлар кемнәр алар. Дуслар, шулай да менә минем бер гадәтем бар. Мин концертларга баргач, әнә шушы арттагы рәтләрдә качып утыручы егетләргә бер җыр җырлап китәсе килә. Менә шуларга багышлап җырлыйсы килә бит. Кайткач үземне Рафаэль яхшы багышлый инде аннары соң. Тагын җырладыңмы дип. Ләкин нишләтеп була? Егетләр, сезнең өчен җырлыйм. Аппагым! Сәгатен көткәндә, Минутка минутлар тезәмен. Карале тутырып күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың арасын. Карале тутырып күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың арасын. Йөрисең күңелем түрендә, Бәхетле һәр көнем, һәр төнем. Кил әле, сыйпыймын берәмләп, Сыйпыймын керфеген, бөртеген. Карале тутырып күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың арасын. Кил әле, карале күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың арасын. Сагындым мин сине, аппагым, Өзелеп сагындым, гүзәлем. Кавышу сәгате кайчан дип Көтәмен, көтәмен, түзәмен. Кил әле, карале күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың карасын. Кил әле, карале күземә, Сагындым күзләрең карасын, Сагындым кыйгачай кашыңны, Сагындым кашларың карасын. Сагындым кашларың арасын, Сагындым кашларың арасын. Рәхмәт, дусларым. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Бер генә минутка минем янда торсагыз иде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, дусларым. Рәхмәт эчкерсез алкышларыгыз. Рәхмәт шушы чәчәкләрегез өчен. Дусларым, ә, хәзер мин сезгә мөрәҗәгать итмәкче булам. Менә минем янымда басып торучы, менә шушы аппагым егет, минем бик якын дустым. Алар бүгенгесе көндә безнең мәхәббәтебезне, сезнең мәхәббәтегезне яулаган кешеләр. Дулкын радиосы вәкилләре. Алар менә бу өченче рәттә утыралар. Дусларым, шулай бөтен хезмәткәрләрегез, бөтен коллективыгыз белән килгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Сезнең, сезнең бүгенгесе кичәгездә безнең шулай килгәнегез өчен без сезгә тагын, тагын, тагын да шундый зур уңышлар телибез. Сезнең хезмәтегез яңадан дулкын-дулкын булып әйләнеп кайтсын. Рәхмәт сезгә! Тагын бер алкышларны аларга бүләк итик, дуслар! Дусларым, ә хәзер әйдәгез, бергәләшеп бер күңел ачып алыйк. Сәхнәдә Ленин исемендәге мәдәният сараеннан килгән кунакларыбыз Фантазия бию төркеме. Каршы алыгыз! Фантазия бию төркеме. Җырла бетик әле һәр йортка да, бүләк итеп яшьлек авазын. Тыңласыннар әле авылдашлар, онытсыннар картлар намазын. Әй, гармунчы, уйна гармуныңны, йөрәк утын җырлар басмасмы? Җан сөйгәннәр җырыбызны тыңлап, түзалмыйча тәрәз ачмасмы? Моңнарымны тирә-юньгә сибәм, җырым белән яшим, юанам. Җырым белән гүя дөнья гизәм, алар белән яшим, куанам. Яшә, җырым! Тарал ил өстенә, моңнарымны сөйлә кешегә. Яхшы сүздән җаннар рәхәтләнсә, моңлы җырдан җаннар сөенә. Син таралсаң, җырым, мин бәхетле. Минем тормыш сиңа бәйләнгән. Күңелемдә җырлар туып тора. Йөрәк ахры җырга әйләнгән, күңел ахры моңга бәйләнгән. Йөрәк ахры сезгә бәйләнгән. Дуслар, ә хәзер сезнең белән янәдән күңел ачалар. Безнең иҗатташ дусларыбыз Фантазия бию төркеме. Somewhere deep in the jungle are living some little men and women. They are our past. And maybe, maybe they are our future. Фантазия бию төркеме. Фантазия бию төркеме. Матур, матур чәчәкләрдән күзләреңне алмыйсың. Чәчәкләрдән кай җирем ким, миңа күз дә салмыйсың. Тап син мине, эзлә мине күзләрең карасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма йөрәгең арасыннан. Матур, матур чәчәкләрдән күзләрне алмыйсың. Чәчәкләрдән кай җирем ким, миңа күз дә салмыйсың. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Миндә кызык, миндә дөнья, тормышымның киләчәге. Бөреләнгән, ачылмаган, син бит бәхет чәчәге. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Чәчәкләр төрле-төрле, иң яктысы бер генә. Бары сиңа әйтәм шуны, булса да ул сер генә. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Тап син мине, эзлә мине чәчәкләр арасыннан. Әгәр тапсаң, ычкындырма күзләрең карасыннан. Күзләрең карасыннан. Күзләрең карасыннан. Күзләрең карасыннан. Рафаил Латыпов. Динә Латыпова. Нәрсә бар соң синең күзеңдә? Карадыңмы шундук исертә? Ай яктыра кебек йөзеңдә. Елмайсаң да кайчак ялгышып. Карадыңмы? Булмый аерылып. Минем өчен гади гүзәлем. Илһам күле синең күзләрең. Әйдәгез, дуслар, бергәләп җырлыйк, бергәләп биик. Сагындыра, яндыра синең моңлы карашың. Карашыңнан иркәләнеп, сөюеңдә адаштым. Күзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Күзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Күңелемнең түренә сөю хисе үрелә. Карашларың якты йолдыз, мәхәббәтем күгендә. Йөзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Йөзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Сагындыра, яндыра синең моңлы карашың. Карашыңнан иркәләнеп, Сөюеңдә адаштым. Күзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Күзләрең, йөзләрең, синең татлы сүзләрең. Күзләрең, Йөзләрең, күзләрең, йөзләрең, йөзләрең, күзләрең. күзләрең. Марат Мингалиев, автор. Ирек Гафуров. Дусларым, ә хәзер 7 минутлык тәнәфес. Ял итеп алыгыз. Җиһанга бала туа. Ул үзенең авазын бар дөньяга, бар дөньяга яңгырата. Бала авазы. Әнә шулай ул үзенең тормышка булган беренче мәгънәсен, үзенең тереклек иясе булганын белгертә. Аны нык итеп, дөньясының яклаулы булуын аңлатып, ана күкрәгенә кыса. Бала, нинди татлы бәгырь җимеше. Ныграк, ныграк итеп, кыс син аны, хөрмәтле хатын-кыз. Ул бит синең балаң, ул бит бәгырь җимеше. Юк. Кайчакта нәкъ әнә шул сүздән, нәкъ әнә шул иң татлы сүздән, әни дигән назлы сүздән сабыйлар мәхрүм калалар. Алар урамда узган абый апаларга карап, "Син минем әнием түгелме? Абый, син минем әтием түгелме?" дип эндәшәләр. Балалар иң татлы наздан мәхрүм. Ә без исә, без исә шөкер, ул хәсрәтләрне күрмәдек. Һәм үзебезнең балаларыбызга да күрсәтергә хакыбыз юк. Чөнки безне төннәр буе бишек көен көйләп, әниләребез төн йокыларын калдырып бакканнар. Гүя аларның безгә теләгән миһербанлылыгы, безгә биргән шәфкатьлелеге бүген ак төс булып чәчләренә кунганнар. Еллар үтә тора. Кайчангыдыр сабый бала бүген үзе ана булып, күкрәгенә нарасыен кыса. Мин дә ана, мин дә бала үстерәм. Әмма ләкин миңа һаман да әнием, изге күңелле үз әнием кирәк. Менә бүген мин аны янәдән төшемдә күрдем. Төшләремдә сине күрдем, әни. Иркәләдең мине, назладың. Балам диеп кыстың күкрәгеңә. Йомшак чәчләремнән сыйпадың. Ә аннан соң Сүзсез тынып калды. Ничек диеп, балам, тормышым? Бәхетлеме син җир йөзендә? Үкенерлек түгелме язмышың? Мин бәхетле, әнкәй. Бик бәхетле. Бәхетлерәк миннән кем дә юк. Тик шулай да, әнкәй, синнән башка. Тормышымда ямь дә, нур да юк. Сине чакырып суздым кулларымны. Син нишләптер миңа дәшмәдең. Шул чагында кинәт нидер булды. Тамды синең кайнар яшьләрең. Чү, әнкәем, түкмә яшьләреңне. Мин бит балаң, әнкәй, синеке. Ә син үзең, газиз әнием минем. Минеке тик, бар минеке. Җирдә барын беләм, белмим үзең генә, Әнкәемне кемнәр яшергән? Син әнкәем диеп, бердән-берем диеп, белмим кемгә, кемгә дәшәргә. Ташлап киттең мине газизеңне, Ятим итеп минем күңелне. Белмәдеңме әллә белмәдеңме, Синсез яшәү мөмкин түгелме? Белмәдеңме әллә белмәдеңме, Синсез яшәү яшәү түгелме? Уйлыйм синең хакта, күңелем тулган чакта, Синең белән генә сөйләшәм. Син әнкәем диеп, бердән-берем диеп, Белмим кемгә, кемгә дәшәргә. Ташлап киттең мине газизеңне, Ятим итеп Рәхмәт, дуслар. Ә хәзер халкыбызның онытылып барган дәртле көйләреннән бер җыр тәкъдим итәбез. Хәтирәм! Капка төбендә торасың, капка төбендә торасың, нечкә билең борасың, хәтирәм, нечкә билең борасың, хәтирәм. Нечкә билләреңне борып, нечкә билләреңне борып, кемне кызыктырасың, хәтирәм, кемне кызыктырасың, хәтирәм. Тәрәзәңне ачып куеп, тәрәзәңне ачып куеп, кемгә көлмәк кисәсең, хәтирәм, кемгә көлмәк кисәсең, хәтирәм. Кашың кара, буең зифа, кашың кара, буең зифа, кем бәхтенә үсәсең, хәтирәм, кем бәхтенә үсәсең, хәтирәм. Алма бакчасына кереп, алма бакчасына кереп, гөлгә үрелдең мәллә, хәтирәм, гөлгә үрелдең мәллә, хәтирәм. Матурлык өләшкән чакта, матурлык өләшкән чакта, алдан йөгердең мәллә, хәтирәм, алдан йөгердең мәллә, хәтирәм. Алма сатучылар килгән, алма сатучылар килгән, үлчәүләре бар микән, хәтирәм, үлчәүләре бар микән, хәтирәм. Яшәүгә баралар диләр, яшәүгә җан диләр. Алма сатучылар килгән, алма сатучылар килгән, үлчәүләре бар микән, хәтирәм, үлчәүләре бар микән, хәтирәм. Әҗәлгә дару бар диләр, әҗәлгә дару бар диләр, мәхәббәткә бар микән, хәтирәм, мәхәббәткә бар микән, хәтирәм, мәхәббәткә бар микән, хәтирәм. Без инде бу дөньяда һәрберебез дә үзебездән соң нидер булса да җеп, нәсел җебе калдырыр өчен яшибез. Менә шул уңайдан безгә инде һәрберебезгә улларыбыз, кызларыбыз бик кадерле. Шул уңайдан минем тормыш иптәшем Динә үзебезнең игезәк кызларга багышлап шигырь язган иде. Ә бу шигырьгә көйне баянчыбыз Ирек Гафуров иҗат итте. Тыңлап узыгыз, Ике кызым, ике җимешем. Ике кызым, ике җимешем, Яшәү ямен биргән инешем. Тормышымда, гомер агышында Тик сез генә йөрәк тибешем, Тик сез генә йөрәк тибешем. Тормышымда. кояшымда, Айлы төнем туар таңымда, Айлы төнем туар таңымда. Сез бит минем янар кояшымда, Айлы төнем туар таңымда, Айлы төнем туар таңымда. Сез гөлләрем, иркә назларым, Яшәү ямен биргән назларым. Тормышымда ике канатым сез, Куанычым, игезәк кызларым, Куанычым, игезәк кызларым. Тормышымда ике канатым сез, Куанычым, игезәк кызларым, Куанычым, игезәк кызларым. Ике кызым, ике пар кошым, Яшәвем һәм татлы тормышым. Ата бәхте миңа биргән өчен, Рәхмәтле мин сиңа, язмышым, Рәхмәтле мин сиңа, язмышым. Ата бәхте миңа биргән өчен, Рәхмәтле мин сиңа, язмышым, Рәхмәтле мин сиңа, язмышым, Рәхмәтле мин сиңа, язмышым. Хәзер, дуслар, синтезаторда уйнаучы Марат Миңалиев дигән егетебезнең җырын сезгә тәкъдим итмәкче булабыз. Әлеге җыр залда утыручы һәм залда утырмаучы Гөлия исемле кызларга багышлана. Ә сүзләрен язды Динә Латыпова. Нурлы кояш йөзедер, Зөһрә йолдыз үзедер, Тулган айдыр битләре, Талчыбыктай билләре. Ай, чибәр Гөлия, Аллабызда бер генә, Син бит минем бер генәм, Сине генә мин сөям. да сөядер, яшерен генә көядер. Ай чибәр Гөлия, авылыбызда бер генә, син бит минем бер генәм, сине генә мин сөям. Ай чибәр Гөлия, карамыймын күз тия. Ай һай гүзәлсең, күздәгемне өзәсең. Тәрәзәмнән ай керә, бит очыннан ул үбә. Ник мин түгел ай нуры, син бит сөюем җыры. Ай чибәр Гөлия, авылыбызда бер генә, син бит минем бер генәм, сине генә мин сөям. Ай чибәр Гөлия, карамыймын күз тия. Ай һай гүзәлсең, күздәгемне өзәсең. Ай чибәр Гөлия, авылыбызда бер генә, син бит минем бер генәм, сине генә мин сөям. Ай чибәр Гөлия, карамыймын күз тия. Ай ай гүзәлсең, күздәгемне өзәсең. Ай чибәр Гөлия, карамыймын күз тия. Ай ай Гөлия, карамыймын күз тия. Ай чибәр Гөлия. Ә хәзер, дуслар, сезгә халкыбызның алтын хәзинәсе булган халык җырларыннан бер җыр тәкъдим итмәкче булабыз. Без инде ул җырларны ишетеп кенә беләбез, күптән җырланган җырлар түгел. Әлеге җыр Шегер авылына багышлана. Шегер җыры. Thank тулса еларсың. Мин җырлармын, син тыңларсың, күңелең тулса еларсың. Безнең авыл түгәрәк гөл, ул бит безнең су юлы. Кара кашым, сандугачым, бик сагындым бу юлы. Кара кашым, сандугачым, бик сагындым бу юлы. Тальян гармун уйнаталар безнең Шөгер буенда. Керсәм, чыксам, ятсам, торсам, тик син генә уемда. Керсәм, чыксам, ятсам, торсам, тик син генә уемда. Ә хәзер, хөрмәтле дуслар, милләттәшләребезнең Оренбург якларында яратып җырлана торган бер җыр сезгә бүләк итәсебез килә. Дәртле җыр Рузалинә. Аллы гөлле гөл бакчада алсу гөлләр үсәләр, алар минем йөрәгемә бу көйне бүләк итәләр. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Гүзәлия, сөясең, ләкин син риза түгел, син минем яшь йөрәгемә Рузадан кадерле гөл. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Алсу кызыл чәчәк ата Рузалинә гөлләрең, чәчәк аткан гөлләр кебек рәхәт итсен көннәрең. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Рузалинә, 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 Марина, аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма. Рузалина, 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 Малина. Аерылсак та кавышырбыз, Руза гөлем, кайгырма, Руза гөлем, кайгырма, Руза гөлем, кайгырма. Рафаил Латыпов. Менә шул инде, җәмәгать. Рузалина, Малина, Хатирә барган бер төштән берне кайта тавып. Аннан соң җырлый аларга һәрберсенә бер җыр чыгарып. Менә иртәгә беләм инде сезнең арадан кемне тапканын. Нишләмәк кирәк? Егетләр, минем дә җырлыйсы килә бит. Җырлыйбызмы? Әйдәгез, дуслар. Дусларым, хәзер мин җырлыйм, ник кул чапмыйсыз? Дуслар, сезнең өчен алып килгән җырыбыз онытылган җырлардан. Бу җырны без сабый чакта әти-әниләр җырлыйлар иде. Әмма ләкин алар онытылмадылар. Бүген дә исә күп кенә табын артында да, ялгыз калганда да, ерак юлга сәфәр чыкканда да күпләр бу җырны үз итәләр. Җыр Авыл көе дип атала. Һәрбер кешенең үз авылы бардыр. Бүген ул күңеле белән шушы авылына, туган якларга юл тотадыр. Дусларым, әйдәгез, бергәләп җырлыйк бу җырны. Һәммәбез өчен дә яңгырый торган җыр. Ай югары, ай югары, Айга менәсем килә шул, айга менәсем килә. Айга менеп түбән карап, сезне күрәсем килә. Айга менеп түбән карап, сезне күрәсем килә. Бергәләп, дуслар! Әй, дусларым, дусларым ла, Дусларым, дус ишләрем шул, дусларым, дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Безнең авыл эзләрендә йолдыз яна яктырак шул, йолдыз яна яктырак. Айга да бит йолдыз якын, сез генә миннән ерак. Айга да бит йолдыз якын, сез генә миннән ерак. Җырлыйк әле, җырлыйк әле, берне түгел, икене шул, берне түгел, икене. Җырламас идем икене, сез дусларым сөйкемле. Җырламас идем икене, сез дусларым сөйкемле. Сез дусларым сөйкемле. Сез дусларым сөйкемле. Рәхмәт, дусларым. Дусларым, менә минем тагын бер якын дустым биредә. Гомумән, ул минеке генә түгел. Мин менә Буадан килсәм дә, аның белән бик якыннан, бик күптән танышмын. Ә казанларның инде ул иң яраткан кешеләренә әйләнгән туташ. Ул, дуслар, Курай радиосыннан Алтынай. Үзенең такмаклары белән популяр булган. Үзеннән дә бер такмак җырлатыйкмы, дуслар? Бүген, дусларым, Курай радиосы хезмәткәрләре утыралар бергәләшеп. Рәхмәт, дуслар, килгәнегез өчен. Ә хәзер, әйдәгез, бергәләшеп бер биеп талыйк инде. Биибезме, дуслар? Ә менә җырлыйсы килә, дусларым, сезгә карагач. Бик тә җырлыйсы килә. Менә ничек соң, матур җырлыйммы? Э-э-э! Менә бит, ә! Менә бит, ә! Э-э-э! Дуслар, менә шулай берчакны минем җырлаганны радиодан тапшырганнар иде. Шуннан соң миңа хатлар килделәр. Бер хатка болайрак дип язганнар. Хөрмәтле Динә дус! Синең җырлаганыңны радиодан тапшырган чакта бик яратып тыңладык. Әй, без әйтәбез, безнең янга да килеп чыгып шулай җырлап ятса иде. Бәлкем килеп чыгарсың. Без сине бик нык яратабыз, ихтирам белән бер төркем айныткычта утыручылар, диелгән хатта. Икенчесе менә мондыйрак, дуслар. Хөрмәтле дус, синең җырлаганыңны радиодан тапшырган чакта, радиоалгыч янына минем кадерле кайнанам белән кайнатам да утырган иде. Син җырлаганда көләләр дә көләләр, көләләр дә көләләр. Нишләп моны моннан җырлаталар икән, диләр. Шулай итеп көлә торгач, иртәгесен кайнатам үлеп китте бит. Әйтеп язмасың микән тагын кайчан җырлаганыңны? Радиоалгыч янына кайнанамны да утыртыр идем, диелгән ие хатта. Әлбәттә, миннән соң андый күңелсез вакыйгалар булмасын, һәркем яшәсен. Чөнки мин үзем дә киләчәктә кайнана да булырга җыенам әле, дуслар. Баскан җирдән ут чыгара бу биюче дисеннәр. Баскан җирдә ут чыгара бу биюче дисеннәр. Опа! Матур биимме? Бияле, бияле, биегәнен күрәем. Бияле, бияле, биегәнен күрәем. Биегәнеңне күрәем, синең өчен үләем. Биегәнеңне күрәем, синең өчен үләем. Биегәнеңне күрәем, синең өчен үләем. Марат Мингалиев. Ирек Гафуров. Чыннан да, дуслар, бик нык биергә өндәгәч, бер биемичә дә булмас инде. Әмма ләкин мин сәхнәгә үземнең иҗатташымны, үземнең якын дустымны Айратны чакырам. Шулай итеп сәхнәдә янәдән үзенең биюләре белән Айрат Фазылҗанов! Фазылҗанов. Ә хәзер сезгә, хөрмәтле дуслар, синтезаторда уйнаучы егетебез Марат Мингалиевның язган яңа җырын тәкъдим итәбез. Җырлыйлар Илнар һәм Динара Латыйповалар. Таралды инде балыклар, аязды һавалар. Иделдә зәңгәр дулкыннар ярларга кагалар. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы диләр. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы диләр. Күтәрдем ак пәрдәләрне, карыйм ерак-ерак. Яшь көннәрем, мәхәббәтем кайтты миңа урап. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы, диләр. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы киләр. Йөзләрем карап туялмый ямь-яшел кырларга. Ак пароход булдыклары чакыра юлларга. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы киләр. Саумы, кояш, саумы, иркәй, исәнмесез, диләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы киләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы киләр. Иркәли, иркәли, җаны ягымлы киләр. Ягымлы киләр, ягымлы киләр. Балакайларым. Тутырыпларла килепләр утыргансыз бит. Менә мин дә сезнең янда бер кич утырып китәр идем дә, ашыгам шул балакайларым, ашыгам. Әй, өйдә бит инде эш күп ул хатын-кызның, нишләмәк кирәк. Болай өйдә кешем бар ансы, бар, булышып та тора. Бер малаем бар әле минем янымда. Өйләнмәгән шул. Өйләнми. Нишләп өйләнмидер инде? Әйтәм инде, улым, мин әйтәм, ник өйләнмисең соң? Син кешедән кимме, дим. Болай үзе яшь дип, яшь тә түгел әле ул, карт та түгел, 47 яшен генә тутырып килә. Соң, мәйтәм, өйлән инде, улым. Әй, әни, өйләнер идем дә бит, кызлар килмиләр, ди. Ничек инде ул, улым, мин әйтәм, кызлар килмәсеннәр. Син кешедән кимме, мин әйтәм. Аждаһаң бар дип әйтәләр, ди. Кем соң ул инде, улым, аждаһа, мин әйтәм. Син инде ул, әни, ди. Эй, эй, бер картайгач аждаһа гына түгел, крокодил да булырсың, мин әйтәм. Ансы шөкер, башка киленнәрем бар барынга. Үземне балаларына бакча булмаганда алып китеп тоталар шулай атна-ун көннәр. Балаларын карап, юып, пешереп торам. Сезгә дә шундый киленнәр язсын, илаһи ярабби, бер Ходаем. Үземне бик яраталар. Барган чакта тутырып-тутырып балконнан ук карап торалар. Әй, ул балаларны әйтмә инде. Менә быел зур малаемның малае кайтып торды җәй көне. Оныгым була инде ул минем. Шулай итеп, мин сиңа әйтим, кайтып аңкай атна-ун көннәр торды да, бу миңа әйтә, Өйләнәм, бабуся, ди. Әй, ничек инде, улым, өйләнәсең, мәйтәм. Өйләнү бит ул, дим, җиңел генә эш түгел. Әнә абыең бер дә өйләнергә ашыкмый. Аның өчен бит акчасы да кирәк, улым, мин әйтәм. Ничо, сезгә пенсияне вакытында бирәләр әле, ди. Ярар, мин әйтәм, өйләнерсең, дим. Кемне аласың соң, мин әйтәм. Әй, ахирәткәйләрем, кемне алганын әйткән иде, гомеремдә нәселләрен нигеземә кертәсем юк. Өйләнерсең, мин әйтәм. Кич җиткәнен көттем дә киттем мин моның артыннан. Малай бара бер яктан, мин барам качып-посып икенче яктан. Бара торгач, теге клуб дигән нәрсәләренә килеп җиттек бит боларның. Малай кереп китте, мин басып калдым. Ары карандым, бире карандым да, мин сиңа әйтим, тәрәзәгә менеп атландым. Әй, җәмәгать! Ахырзаман дигәннәре шушыдыр инде. Үзе караңгы, үзе шүрәлеләр кебек нәрсәләрдер сикерәләр. Күп басып торырга туры килмәде шул, берәү килеп, билемнән тотып алды да, каршысына төшереп бастырды. Абау, күрше әби син икәнсең бит, кунак кызы дип әйтеп торам, ди. Җибәр, балакаем, җибәр, кеше күрсә хәрәпләр генә булырбыз, мин әйтәм. Әйдә инде, күрше әби, качып-посып кына йөрмә, бер килгән клубына да кереп, син дә биеп чык, ди. Җәмәгать кенәемне, ул да булмады, көтүләре белән бер төркем егетләр килеп чыкмасыннармы? Мине карыйлар моннан тотып, моннан тотып карыйлар. Алла, бигрәк чибәр икән, Алла, бигрәк нәфис икән кунак кызы, диләр. Ә шул, кунак кызы гына дип әйтеп торам. Бер заманны берсесе кесәсеннән стакан стереп чыгарды. Икенчесе аракы. Әй кыстыйлар болар мине. Әй кыстыйлар, мин сиңа әйтим. Әй, җәмәгать, бер гадәтем бар шул минем, ялындырырга яратмыйм. Шул хәтле кыстагач, сез дә риза булмыйча булдыра алмассыз инде, нишлим. Шундый җырлап-җырлап кыстыйлар бит аның җырлары да. Аракыны чәчмиләр шул бәрәңге бакчасына лай, бәрәңге бакчасына. Хәзер карчыклар да эчә пенсия акчасына, диләр. Җырлап күрсәттем мин дә боларга. Агыйделнең сулары ла аракы булса иде шул, аракы булса иде. Агып килгән бүрәнәләр колбаса булса иде. Шулай итеп, җырлашып килеп кердек клуб дигәннәренә. Теге өйләнәм дигән оныгымның Аяк киеменең язулары гына күренеп калды. Өйләнү түгел, шуннан соң кайтып та басмады. Менә мин генә бераз. Нишләмәк кирәк, теге аяклар үзенекен итә бит. Яшьләр чакыралар биергә берсеннән-берсе уздырып. Кушылдым, җәмәгать. Кичә булгач, мин дә ял иттем. Менә аяклар гына үзенекен итте. Шулай да беренче Татар кызлары биюен. Аннан соң заманчасын сиптердем. Ягез әле, егетләр! Динә Латыпова. Әби булгач та яраталар. Шулай ул. Ә хәзер, дуслар, әбиләр өчен дә, бәбиләр өчен дә, яшь кызлар өчен дә сәхнәгә Рафаил Латыйповны чакырабыз. Язмыш микән безне очраштырды, Юлларыбыз килеп кисеште. Күзләребез меңнәр арасыннан Бер-берләрен табып күреште. Мин барлыгын мин белмәдем, Син барлыгын мин белмәдем. Яратам дип син әйтмәдең, Мин дә сиңа син димәдем. Мин барлыгын син белмәдең, Син барлыгын мин белмәдем. Яратам дип син әйтмәдең, Мин дә сиңа сөям димәдем. Үз юлыңнан кабат китеп бардың, Дәвам итеп мин дә юлымны. Саубуллашкан чакта тоялмадым, Тоялмадым хәтта җылыңны. Мин барлыгын син белмәдең, Син барлыгын мин белмәдем. Яратам Хәзер, иптәшләр, мин сезгә бер яңа җыр тәкъдим итмәкче булам. Әлеге җыр ясмин чәчәкләренә багышлана. Мин үзем ул чәчәкләрне күргәнем юк, но шулай да безнең шагыйрәбез Динә Камалтдинова шигырь алып килгән иде. Аларның авылында ул ясмин гөле чәчәк ата икән. Елына бер мәртәбә ата, но шулай да алар парлы чәчәкләр булып аталар. Менә шушы ясмин чәчәкләренә багышлап Ирек Гафуров җыр язды, ә хәзер аны сезгә тәкъдим итәбез. хәзер җир йөзендә иң кадерле булган кешеләребез, затларыбыз. Әниләргә багышлап бер җыр бүләк итәсе килә. Әнкәм бакчасы. зәңгәр Энҗедәй саф хисләремне кабул итсәң син әгәр Син генә бит сайлап алган бер генәм бердәнберем Берәүне дә кагылдырмас ягымлы назлы гөлем Син генә бит сайлап алган бер генәм бердәнберем Берәүне дә кагылдырмас ягымлы назлы гөлем Ягымлы назлы гөлем Әлбәттә, язмышта терәк булырдай кешең табу ул зур бәхет. Менә хәзер сезгә тәкъдим ителәчәк җырыбыз шушы хакта. Тәслимә Шәрәфетдинова көе, Фирдәүсә Зыятдинова сүзләре, Язмыш бүләге. Күңелемдә шаулы шатлык хисе, Әйтерсең лә бәхет ява күктән. Гомер юлым бергә үтсен диеп, Язмыш миңа сине бүләк иткән. Син бәхетем, сандугачым минем. Кара әле күзләремә туры, Йөрәгемдә янган мәхәббәтем, Күзләреңдә янсын сөю нуры. Син бәхетем, сандугачым минем. Кара әле күзләремә туры, Йөрәгемдә янган мәхәббәтем, Күзләреңдә янган сөю нуры. Син ярата торган чәчәкләрне Ал таңнарда назлы җилләр үткән Бәхетләре ташып торсын диеп Язмыш миңа сине бүләк иткән Син бәхетем, сандугачым минем Кара әле күзләремә туры Йөрәгемдә янган мәхәббәтем Күзләреңдә янсын сөю нуры Син бәхетем, сандугачым минем Кара әле күзләремә туры Йөрәгемдә янган мәхәббәтем Күзләреңдә янсын сөю нуры Барасы юллар әле алда, Ерак офыкларга юл җиткән. Сөю юлын бергә үтсен диеп, Язмыш миңа сине бүләк иткән. Син бәхетем, сандугачым минем. Кара әле күзләреңә туры, Йөрәгемдә мәхәббәтем, Күзләреңдә янсын сөю нуры, Күзләреңдә янсын сөю нуры, Күзләреңдә янсын сөю нуры. Рәхмәт бик зур. Ә хәзер, дуслар, сезгә таныш булган бер җыр тәкъдим итәбез. Әлеге җырны баянчыбыз, тагын баянчыбыз инде, Ирек Гафуров язган иде үзенең нәни кызына багышлап. Шуннан соң инде бу җыр турында күп кенә сораулар килде. Ул инде ул кыз 13 яшенә җитеп үлгән икән. Аннан соң икенче хатынының кызы икән дип тә сорадылар инде. Бу юк инде, гастрольләрдә йөргәндә Ирек үзенең нәни кызын сагынып шушы җырны иҗат иткән иде. Ә аның кызының исеме Эльмира. Эзләдем, эзләдем, эзләдем. таулар очраша алмый. Кеше белән кеше очраша. Юллар аша килеп очрашмаса, очрашырбыз әле җыр аша. Кавышырбыз әле җыр аша. Күрешербез әле җыр аша. Хөрмәтле дуслар, бүген сезгә кич буе үзләренең сәламнарын юлладылар. Синтезаторда үзешчән композитор егетебез Марат Мингалиев. Баян партиясен алып барды күп кенә җырлар авторы, үзешчән композитор Ирек Гафуров. Сезгә үзенең җырлары аша сәлам, сөю, яратуын юллады безнең солисткабыз Гөлия Сибгатуллина. Сезнең алдыгызда имтихан тоттылар безнең нәни җырчыларыбыз Илнара һәм Динара Латыйповалар. Бүген безнең белән бергәләп эшләделәр безнең иҗатташ дусларыбыз, якын дусларыбыз, Ленин исемендәге Мәдәният сараеның Фантазия төркеме биючеләре, Ленин исемендәге Мәдәният сараеның Дуслык төркеме, аларның җитәкчесе Александр Хусаинов. Шулай ук безнең белән бергә сәхнәгә чыкты безнең биючебез, сәхнәдәш дустыбыз Айрат Фазылҗанов. Сезгә үзенең моңнарын, назын, дәртен, сөюен бүләк итте Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рафаил Латыйпов. Программаны әзерләде һәм сәхнәгә куйды Динә Латыйпова. Күңелем галәмгә ялварды, Йолдызлар алдында тезләнде. Уҗыны бергәләп җырларга, Мин сине бик озак эзләдем. Эзләдем, эзләдем, эзләдем Мин сине һәм син дә үземне. Балкыган ай өчен Син һәм мин без беректек. Эзләдем, эзләдем, эзләдем Мин сине һәм син дә үземне. Күзләрдә балкыган ай өчен Син һәм мин без беректек. Син һәм мин без беректек. Дуслар, шуның белән хушлашабыз. Бүгенге кичәдә сезнең белән очраштыруга ярдәм иткәннәр өчен мин чын күңелдән, чын саф күңелдән бүгенгесе көндә биредә утыручы дусларыма, Союз Дистрибьюшн студиясе егетләренә кайнар рәхмәтемне белдерәм. Ә сезнең белән, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз, сау булыгыз.